أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхану тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде дин ислам гомумән бер әдәптән тора, ягъни әдәп ислам диненең нигезе. Шушыны Аллаһ Субхану тәгалә безгә Иннәкә аля фи хулукин газыйм диде. Я Расулуллаһ, без сине бу дөньяга ил, илче буларак, үзебездән илче буларак җибәрдек. Син иң хәерле бер әдәпле, әхлаклысың дип Аллаһ Субхану тәгалә анарга белгертте. Үзе дә Мөхәммәд саллаллаһу нәрсә ди? Мин бу дөньяга җибәрелмәдем болай гына, дөньяда бары тик кешеләргә әдәпне, әхлакны җиткерер өчен, өйрәтер өчен җибәрелдем Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан сайландым ди. Әдәп иң беренче. Әдәп шуңа күрә исламда әгәр дә нинди генә гамәл гыйбадәтне үтәсәк тә, әгәр дә аның әдәбе үтәлми икән, ул гыйбадәт кабул ителмәс. Гыйбадәт, әгәр дә без ихластан, күңелебездә әдәп белән, таваззук белән, түбәнчелек белән Аллаһ Тәгаләгә шәһадәт китермибез икән, әгәр шул әдәпләре үтәлми икән, Аллаһ Тәгаләне барлап, берләп, ул бар, бер дип, анардан куркып торып, ягъни анардан һәрвакыт ул миңа карап тора дип, аның каршысында йөргән кебек, яшәгән кебек, Әдәп белән шушылай Әшһәдү әллә илаһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә расулүһ дип шәһадәтне китермибез икән, ул шәһадәтнең файдасы юк. Әшһәдү дибез, ант итәбез, гуаһлык бирәм. Ант итәм дигән сүз гуаһлык бирәм. Шәһадәт кылам. Аллаһ Тәгаләдән башка бернинди илаһ юк. Ул мине күзәтеп тора, ул мине бу дөньяда яшәтә, ул мине бу дөньяда ашата, киендерә. Ул мине бу дөньяда йөртә, миңа гаиләмне бирде, миңа балаларымны бирде, миңа тормышымны дәвам итә һәм бу дөньядан вакыты җиткәч, әҗәл җиткәч, бу дөньядан алып китеп, үзенең хозурына, каршысына бастырачак. Нәрсә эшләдең, ничек яшәдең, ничек сөйләп бир дигән рәвештә Аллаһ Субхана Тәгалә каршында без үзебезнең шушы дөньяда яшәгәннәребездән хисап тотачакбыз. Шулай ук ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулу. Әгәр дә пәйгамбәрбез саллаллаһу Иннәкә аля фи хулукин газыйм. Әй Расулуллаһ, син чыннан да иң хәерле әдәплесенең әдәплесе. Иң хәерле әдәпле кеше дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу шушындый Коръән аяте әйтә торып, әгәр дә без шушының әдәбен аның, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу әдәбен өйрәнеп, аның кебек әдәпле була алмыйбыз икән, мәсәлән, ничек без ул әшһәду анна Мухаммадан габдуху ва расулуһ дип ант итәбез? Ант итәбез бит. Сине генә таныйбыз, я Расулуллаһ дип, сиңа гына иярәбез дип. Чөнки Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Ва лакум фи расулиллаһи усватун хасанатун." Сездә, сезнең өчен, белеп торыгыз, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи хәерле бер үрнәк диде. Хәерле бер үрнәк. Башка төрле үсвәт юк, башка төрле безгә билгеләнгән үрнәк юк. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи безгә үрнәк. Аннан соң аның сәхабәләре аны өйрәнеп безгә сөйләделәр, нинди әдәпле иде, ничек үзен тотадыр иде дигән рәвештә. Намазның да шулай ук әдәбе бар. Намазның әгәр дә әдәпләрен сакламыйбыз икән, фарызларын, ваҗибларын, сөннәтләрен үтәгәннән соң, әгәр дә әдәбе булмый икән, әгәр дә әдәпсез рәвештә Аллаһ Тәгалә каршында торабыз икән, әнә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, кул кушырып утыр, нитмәгез ди, намаз укымагыз ди. Кул кушырып дигән, ягъни терсәкләреңне шушылай тотып укыйсың Аллаһ Тәгалә каршында. Яки билеңә таянып болай иттереп укыма Аллаһ Тәгалә каршында, әдәпсезлек кылма. Нишләп син алай кул кушырып укыйсың? Карыйбыз, бүген кайбер көннәр, кайбер кешеләр шулай кул кушырып укыйлар, шулай тотып укыйлар. Терсәкләрен тотып укыйлар. Бу Аллаһ Тәгалә каршында әдәпсезлек, тәкәбберлекнең билгесе бу. Мин кем дип баса. Әгәр дә кеше шулай намаз укый икән, әнә тәвазукныкның билгесе, кулларны тотабыз да кендек астына баклап куябыз, башны иебрәк. Хәзер шундый бер фәтва чыгардылар. Намаз укыганда башны иеп укырга ярамый икән диләр. Каян чыккан? Нинди нәрсәгә таянып сөйләнелә бу? Бөтен шәригать китапларында тавазук белән укыгыз, хошугы ди. Әлләзина хум фи салатихим хашигун дип Аллаһ субхана тәгалә Коръәни Кәримдә әйтеп тора. Башыгыз э, шушылай куырылып килеп, башыгызны иеп Аллаһ Тәгалә каршында шушылай укыгыз. Аллаһ субхана тәгаләнең кыйбласына таба юнәлеп дигәнне әйтә дә, башны. Туп-туры тотарга, күзне генә төшерергә кирәк икән, ди. Теге бала-чага була бит, син аны сүгәсең, сүгәсең, башы шулай күзен аска төбәгән дә ул башын күтәреп тора. Сүк мине, сүк, әйдә, теләдең нәрсә эшлә, барыбер мин үземнекен үтим, үземнекен эшлим дигән бер тәкәббер малай кебек. Шайтан намазның әдәбен бетертереп, шайтан шушы шәһадәтнең әдәбен бетертереп, исламдагы әдәпне бетертереп, адәм баласын исламнан, диннән, юлдан яздыра. Тәкәбберлек шайтанның сыйфаты, мин-минлек дип. Йөрешеңдә, утырышыңда, ашавыңда, йоклавыңда син әгәр дә әдәпне сакламыйсың икән, Пәйгамбәрбез саллаллаху нәрсә ди? Әҗлису кал абди ва әкулу кал абди. Минем утыруымда кул кебек. Кул ничек утыра? Ашавым да кул кебек. Ягъни кул ничек йөри? Куркып йөри хуҗасыннан. Кайчан миңа бер яңагыма суга икән инде дип дөрес басмасам. Кул ничек ашый? Биргәнне ашый. Бирмәсә ашамый. Әнә шуңа бит инде әүлиялар, элеккеге әүлиялар нәрсә ди? Элекке Алла Тәгаләнең дуслары. Берсе бер эткә бер кисәк ипи бирә дә, эт инде башын борып китә. Ашамый ипине, икмәкне, капмый. Башын шушылай читкә бора. Моның күңеленә килеп тия, үзенең эченнән, кара әле, ди, мин ди шуның кадәрек тәкъваланып йөрим, суфиланып йөрим, ди. Хәтта шушының кадәрек, эт кадәрек тә мин заһидлыкта була алмыйм. Үзеңнең шушы, әгәр дә инде Тиешенчә биргәненә дә, мәсәлән, син хәзер ашыйсың килсә дә, Аллаһы Тәгаләгә зикер кылганда, Аллаһы Тәгалә каршында булганда, шушы ашаудан тыелып тора алмыйсың син. Эттән өйрәнергә кирәк, ди. Эттән өйрәнергә кирәк, ди. Шуңа күрә әнә теге Баязит әл-Бустаминың да бит инде Тәзкирәтел әүлиядә күрсәтелә. Бер эт каршысына килә дә, ул чапа, чапанын чабуларын җыеп, этне үткәртмәкче була. Этне Аллаһ Субхана тәгалә телгә китерә. Әй, Баязит, ди. Әгәр дә ник куркасың болай, ник миннән җирәнәсең, ди. Ник миннән җирәнәсең? Әгәр дә минем җоным коры икән, мин сиңа ышкылып китсәм дә, тәһарәт киемеңнең тәһарәте пакълыгы бозылмый. Әгәр дә минем җоным җуеш икән, җаңгыр җауганнан соң безнең әлбәттә шәригать буенча җаңгыр җауган теге җуеш җонны эт мәсәлән сыланып китсә, бер өч тапкыр су белән сыпырасың да тәһарәтләнә, пакълана. Ләкин син күңелеңне ничек паклыйсың ди тәкәбберлектән ди. Эттән җирәнүеңнән. Шуннан соң Баязит нәрсә ди? Күңеленнән әйт, әй, миңа укытучы булсаң иде ди, минем белән бер иптәш булсаң иде ди. Юк ди, эт ничек кешегә иптәш булсын ди. Сине бөтенесе мактый, син шундый галим, шундый зур кеше дип мактый да, мине бөтенесе миннән җирәнә ди, эттән ди. Мин сиңа ничек иптәш булыйм ди. Менә син шуны сындырмыйча торып, үзеңнең мин-минлегеңне бетермичә торып, син бөтен дөнья җирәнгән кешедән дә кеше янына килеп тә, Иң түбән булган кеше янына килеп тә аны хөрмәт итәргә өйрәнсәң, Аллаһ Тәгаләне хөрмәт итәрсең. Менә шушыны аңлата бу хикәяләр. Бу әүлияләрнең тормышлары. Әдәп булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә каршында хошугың булмады исә, мәчеткә кергән вакытта син күңелең калтыранып, тетрәнеп кермәдең исә, нәрсәгә дип керәсең син? Әгәр дә мәчетне Аллаһы Тәгалә йорты дип йоклап ятканда берәрсе килеп әйтә дә, тор улым, тор энекәш дип әйтәсең дә, син нәрсә, бу Аллаһы Тәгалә йорты ди. Син Аллаһы Тәгалә йорты булгач, нишләп гырлап ятасың? Хәтта мәчеттә тиешенчә утыра да белмәгәч син Аллаһы Тәгаләдән куркып. Әнә ничек утырам ди, кол кебек утырам ди. Кол ничек утыра? Әнә тәхиятта утырган кебек утыра. Әттәхиятта ул тез өстендә утыра. Әгәр дә, әлбәттә, аяк авырта икән, башка сүз. Кешенең ниндидер аяк авырта, теге ниндидер авыруы бар икән, олы кеше, мәсәлән, аяклары сызлый, ул вакытта, әлбәттә. Ләкин күрәбез ки, әнә андый әдәпләр мәчеткә килеп керә дә, мәсәлән, түгәрәкләнеп утыра, стенага сөялеп утыра, мәсәлән. Намазга кадәр бездә тыелган ул. Җомга намазларында бигрәк тә, җәмәгать намазларында стенага терәлеп, карап, кем кешене күрә. Намазга кадәре тыелган. Намазга кадәр ничек утыралар? Саф-саф булып, кыйблага таба карап утыралар. Булдыра алса, аягы авыртмаса, аягы түзсә, тез өстендә утыра. Әттәхиятта утырган кебек. Бу әдәбе мәчетнең. Намаз алдына булган әдәбе. Намаздагы да әдәбе, куркып хошугы белән куырылып башын иеп, тәкәбберләнеп, Кайбер теге башка диндәгеләр кебек сакалын күтәреп, болай Аллаһы Тәгаләгә нитеп, әйдә, теге тәкәббер малай кебек. Анарга әйтәсең, ник шелтәләгән вакытта ник моны эшләдең дисә дә, мен үзем беләм дигән кебек. Шушылай намаз укымыйлар. Шулай ук инде башкасында да ураза тоткан вакытта да уразаның да әдәбе бар, мәсәлән. Ураза тоткан вакытта кайбер кеше мин минлекләнеп теге әйтерсең лә ул гына ураза тота, башка кешеләргә кызып китеп әллә нинди сүзләр әйтә, төрткәләп җибәрә, башкасын эшли, бөтен кешегә ачуы чыга, тегеләй, болай. Әдәп. Уразаны нәрсә өчен тоталар? Аллаһ субхана ва тәгаләнең әнә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә бит безгә. 70 мең ел ач тотты, ураза тоттырды нәфесне, шуннан соң гына буйсынды ди. Нәфсең, нәфес нәрсәгә бәйле? Тәкәбберлек белән идарә итә нәфс. Менә шушы нәфсне ач тотып, имгәтеп, тәкәбберлегең имгәнсен өчен, мин минлегең бетсен өчен. Әгәр дә син уразада мин кем дип күкрәк киереп, һәрбер нәрсәгә кызып китеп, аны сугып җыгарга телисең икән, анарга ниндидер йодрык, йодрыклап йөрисең икән, ул уразаңның нинди, нинди файдасы? Аның файдасы юк. Зәкәт биреп тә син әгәр дә шул зәкәт турында уйлап йөрисең икән, аның зәкәтеңнән нинди файдасы? Зәкәтнең әдәбе бирдең тиешле җиренә, оныттың. Яшертен бирдең, сөйләмәдең. Аның әдәпләре бар. Хаҗның да әдәбе бар. Хаҗга барып кайттың да син мин кем дип йөрисең икән, мин хаҗи дип. Әлбәттә, монда хәзер безнең хәзерге вакытта кыямәт алдында Күбесенчә хаҗилар хәзер. Күбесенчә. Бик күп кеше барып кайтты. Аны мактанырлык нәрсә түгел ул. Ул гыйбадәт ул. Әгәр кеше мин хаҗи дип мактанып йөри башлады икән, әдәбен бозды. Мин хаҗи, мин бөтенләй хәер канатлар чыкты, мин инде чип-чиста дип шушылай йөри башлый икән, әлбәттә булмый. Әдәп иң беренче. Мәчетнең әдәбе бар, кеше белән аралашу бар, олы кеше янына әнә Сәхабәләр нишләделәр? Вә лә тәҗһәр би каулик. Сөйләшкәндә кычкырып сөйләшмәгез. Сорау биргәндә бер-берегезне рәнҗетерлек кеше алдында кычкырып сорау бирмәгез, ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу ничек сөйләшәдер иде? Әбу Бәкр Сиддик иң якын туган кардәшләр, әнә бик якын ахири дуслар, ничек шыпырт кына бер-берсе белән теге син фәлән, фәлән дип. Кеше ишетмәслек рәвештә генә сорау сорау бирәдер иде. Олыларыбыз безнең гыйлем ияләре шундый дәрәҗәдә кешеләр. Аларга да шулай кычкырып, һай-вай килеп, тегеләй болай дип сөйләшерлек түгел, әдәбе булырга тиеш. Һәр нәрсәдә. Өйдәге гаилә әдәбе дә бар, балалар белән сөйләшү әдәбе дә бар. Вама буихту илля ан утамима макаримал әхлак. Ягъни мин бу дөньяга җибәрелмәдем, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи бәгыс кылынмадым. Бары тик күркәм бер әдәпне, әхлакны кешеләргә өйрәтер өчен. Әдәп, әхлак өйрәтелмәгән килеш син әллә нинди Коръәннәрне яттан белсәң дә, әдәбең булмаса, синең хәдисләрне яттан белсәң дә нинди ди? Әдәпсез рәвештә булганнарның урыннары бик начар, кабул ителми. Хәтта әнә әдәпсезлек үз фикерең белән Коръәнне тәфсир кылу. Ман фәссәрәл Коръәнә би рәйихи кем дә кем үзенең фикеренә таянып Коръәнне тәфсир кыл дисә, нәрсә ди? Урынын җәһәннәмдән әзерләсен ди. Әзерләсен уттан урынын ди. Шуңа күрә һәр нәрсәнең әдәбе бар. Мин-минлек, тәкәбберлек, ниндидер кешеләрне рәнҗетергә тырышу, мин өстенрәк дип уйлау исламда, әгәр дә син шушы рәвештә йөрисең икән, башкаларыннан да гамәл гыйбадәтең үтәлсә дә, шул аның нигезе булган әдәбе үтәлмәсә, бу кылган гамәл гыйбадәтең Кабул ителәме, юкмы, Аллаһ Субхана ва Тәгалә үзе белә, ләкин кабул ителсә дә әҗер-савабы дигән төшенчәдә бик-бик зәгыйфь. Аны бөтен галимнәр, бөтенесе бергәләшеп әйтәләр. Һәр бөтенесе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әнә Аллаһ Тәгалә дә әдәп мәсьәләсен әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әдәп мәсьәләсен әйтә, һәм безгә дә инде шушыны үзебездә саклап, гамәл-гыйбадәт кылуда иң беренче итеп тормышыбызда ислам динендә әдәпне алга куюыбыз сорала. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә хәер-ихсан насыйп итеп, үзенең якыннары булуыбызны насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһу.